Түребездә кунак бар. Вакыт 14 сәгать 20 минут. Инде дуслар, вәгъдә иткәнебезчә, бездә бүген түребездә кунак бар программасы һәм бездә кунакта бүген Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Айдар Галимов. Менә сорауларыгыз булса безгә тапшыру дәвамында шылтырата аласыз һәм инде Айдарга үзегезне кызыксындырган сорауларыгызны бирә аласыз. Менә безгә ялгышмасам инде шылтыратучы да бар. Ләкин бераз көтеп торыгыз дуслар, без инде башлап җибәрик. Исәнме, Айдар? Исәнмесез туганнар, исәнмесез Күңел радиосы аша бөтен чалаларны сәламлыйм. Аллага шөкер килеп җиттек. Менә Айдарның тавышыннан да сизелеп тора, йөгереп килеп җиткән. Айдар әле яңа гына йөгереп килеп керде безнең студиябезгә. Һәм дуслар, без шулай итеп әңгәмәбезне башлап җибәрәбез. Менә Айдар, ничә ел булмаган идең инде Чаллыда? 2 елмы? Булмаган идем дип мин инде булып киткән идем. Хәтергездә булса беренче ай элек. Шунда инде вакыт әйткән идек, тагын бер концерт өстәмә рәвештә эшләрбез дип. Бу бер мизгел программасына кадәр әле. Бер мизгел программасына кадәр 1-2 ел үтеп кенә киткәләргә туры килде, шулай туктамыйчарак. Нәкъ шулай, көттереп кенә киләсең Чаллыга. Менә яңа концерт программаң бер мизгел дип атала. Тормышыңның иң истә калган мизгелләре дип кайсыларын атар идең икән? Андый мизгелләр Аллага шөкер күп булды инде. Кайсын аерып әйтим икән? Мына күңелгә кайсы килә. Менә бүген миннән сорадылар. Бер юлда гына Уфа белән Чаллы арасында юлда, хәтта хәзер шулай бит инде телефон кайда да сине куып җитә ала, кайда да сиңа сорау бирә алалар, җавапсыз да калып булмый. Бүген миңа аргументы и факты газетасыннан чыктылар да сорадылар. Менә сезнең әле бит белеп торасыз, теге соңгы кыңгыраулар, соңгы теге последний звонок диләр. Сезнең хәтерегездә ничек калды ул дип. Шунда да шул мизгелләрне барлап алдым бер никадәр. Теге моң сурак мизгелләр инде, мәктәп белән хушлашкан мизгелләр, шулай да ничектер хәтердә калган шунысы, хәтердә калган техникумда укыган мизгелләр, хәтердә калган армия, хәтердә калган кайткач инде университетта укып бергән җирләр. Беренче радиоларга язылулар, беренче интервьюлар, беренче. Менә алар күп икән ул мизгелләр. Уйлап карасаң, менә шул мизгел һәм өченчесе шул дип әйтеп булмый. Шулай да гомер бер мизгел кебек кенә үтеп киткән, китеп бара. Шулай. Кызганча каршы шулай. Менә инде иҗатта син чынлап та күп еллар, ул елларда бер мизгел кебек кенә үтеп киткән. Иҗат итү кайсы вакытта авыррак булды икән? Менә хәзерме, әллә инде башлангыч чордамы? Миңа калса, елдан-ел бер җиңелгә таба бармый. Ничек? Бер карасаң җиңел булырга тиеш бит. Елдан-ел синең тәҗрибәң дә бар, синең исемең бар, синең мөмкинчелекләрең бар кебек. Икенче яктан караганда, елдан-ел иҗат итү барыбер талаплар арта, һәм ничектер мөмкинчелек, бәлки теге энергетик яктан барыбер кеше бит инде яшәргә табан бармый. Шәбәйгә табан бармый. Без шәп дип бирсәк тә, без яшь дип бирсәк тә, ансында әйтергә кирәк. Юк, мин әйтмим инде, без картайып китеп барабыз дип әйтмим. Ансына вакыт булмасын якын тирәдә. Шулай да беренче адымнар, беренче мизгелләр алар инде ничектер язма шулай кушкандыр. Алар бик нык уйланмыйча гына, бик нык эшенә кереп китмичә генә, бик нык аңлап та бетмичә генә эшләнгән беренче адымнар, беренче мизгелләр иде. Шуңа да алар җиңелрәк үтелгәндер. Аңа зур әһәмият, зур ниндер җаваплылык булмагандыр кебек. Бәлки ул әле караганда шулай күренәдер инде. Күпмедер еллар үткәннән соң шулай бит инде гомер гүзәл кебек күренә. Аның яхшылары күбрәк истә кала һәм менә әйтәбез бит, менә элек шулайрак, элек әйбәтрәк дип һәрвакыт бит илне дә шулай диләр, системаны да шулай дибез. Менә элекке вакытта шулай дибез. Ни өчен шулай дибез? Чөнки элекке вакытта без үзебез элекке булганбыз һәм үзебез шулай шундый бәлки шәбрәк, яшьрәк һәм шундый булганбыз. Шундый булганбыз. Менә хәзерге иҗат итүдә конкурентлык сизеләме, Айдар? Менә синең кебек зур исемнәр яулаган халык артистына да сәхнәдә конкурентлык сизеләме? Конкурентлык ул сизелергә тиеш инде һәр бер эштә. Гомумән конкурентлык булмаса, эш бармый. Шулай да теге игътибар итеп, теге конкурент беләсезме, конкурентлыктан да бигрәк бөтенләй башка нәрсәләр комачаулый. Киресенчә үзенең эшенә, шушы иҗатка, шушы бик җаваплы эшкә, бик җаваплы юлга, иҗат юлына, сәнгать юлына, җыр юлына бик нык җитди карамаган конкурентлы кешеләр барлыкка килде дип әйтсәм, кемдер үпкәләр микән? Мин бит исемләп әйтмим бит. Шулай да
Еш кына мына аларның җаваплы җитди карамавы барыбызга да йогынты ясый. Кеше ниндидер концертларга килә, һәм ниндидер фикер барлыкка килә, һәм гомумән ниндидер фикер барлыкка килә, эстрада турында, җыр сәнгать турында, концертлар турында, һәм кайвакыт күп кешеләрнең күңелләре сүрелергә мөмкин, һәм ул күңел сүрелү барысына да йогынты ясарга мөмкин. Менә шулай дип әйтер идем. Шундый чын конкурентлык, әгәр дә бар икән, ул бик яхшы, моңа шатланырга гына кирәк. Булсын иде әле ул, һәм яшьләр тагын да ныграк, тагын да көчлерәк булып, тагын да ныклы адымнар белән конкурентлык ясарга тырышып, алга атласыннар иде. Моңардан без барыбыз да җиңәр идек. Хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, исегезгә төшереп үтәбез. Бездә бүген кунакта Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Айдар Галимов. Инде Айдарга сорауларыгыз булса, безгә шылтырата аласыз. 54 89 21 телефон номерыбыз. Менә безгә инде бер тыңлаучыбыз күптән шылтыратып куйган иде. Алло. Алло, исәнмесез? Исәнмесез? Кем буласыз? Муждаутан Әминә Павла. Әминә апа, тыңлыйбыз. Исәнмесез, Айдар? Исәнмесез, Әминә? Сезгә исәнлек, саулык, гаилә бәхете телим. Иҗат эшмәгез саякмасын. Рәхмәт, Әминә апа. Җырларыңны Айдар бик яратып тыңлыйм. Якыннан гына үзеңне күргәнем юк. Күрергә мөмкинлек бар, Әминә апа, менә бу концертка килегез. Күпләр сорый, кайчаннан җырлыйсың? Кайда иҗатыңның юлбашы? Үзен белә башлаганнан бирле җыр Айдарның юлдашы. Аның җырына куәт бирә, хәтта туган якның җиле дә. Сүзләр белән түгел, җырлар белән ачылгандыр аның теле дә. Айдарга бер соравым бар иде. Әминә апа, рәхмәт, шушы Бүгенге көндә эстраданың иң шәп булган йолдызны әти-әнисе ничек тәрбияләде икән? Тагын икенче соравым бар, әти-әнигез саумы, туган якка кайтып йөрисезме? Сау булыгыз. Рәхмәт, Әминә апа, зур рәхмәт. Зөһрә, син аңладың беренче соравымны? Иң әти-әнисе иң шәп җырчыны ничек тәрбияләде икән ди. Ничек тәрбияләде? Беренчедән, Әминә апа, шатланып һәм бәхетле булып сезгә шуны хәбәр итәсем килә. Әти-әним исән саулар, алар Башкортстанның Ерак Миякә районы, Олы-Кәркәл дигән авылда яшиләр. Еш кайтасызмы дисез, кичә генә килдем. Дөресен әйткәндә, мин хәтта шундый уем бар иде. Уфадан авылыма кайтам да, авылдан туп-туры чалга килермен дип. Шуңа уйлап тордым да, мин соңга калыр идем әгәр дә авылдан бүген килсәм, шуңа кичә кире Уфага килдем. Көнендә кайтып килдем, Әминә апа, чынлап та. Беләсезме, ерак юлларга чыгарга торам. Шуңа да аларның хәйр-фатихасын алып алмыйча бер кайчан да андый ерак җирләргә, ерак юлларга чыкканым юк. Шуңа шул хәйр-фатиханы алыр өчен кичә кайтып 2 сәгать авылда булып кире килдем Уфага, чөнки бүген монда өлгәшергә кирәк иде. Ничек? Беренчедән теге иң шәп йолдыз, иң дип әйтәсез инде, Әминә апа, һәр кемнең үз йолдызы инде, һәр кемнең иң шәбе. Моны кемдер әйтергә мөмкин, ни шәп булсын, аңардан да шәбрәкләр бар дип әйтүчеләр бар, һәм алар да үзләренчә дөрес булыр. Әгәр дә сез шулай саныйсыз икән, рәхмәт ансы өчен, һәм әлбәттә зур җаваплылык. Менә Әминә апа кебек апалар алдында чыгыш ясау да, шушы юл буенча тиешенчә дәрәҗәдә атлау да дигәндәй. Ничек тәрбияләделәр дигәнгә, ничек беләсезме, менә махсус менә ниндидер методлар белән, ниндидер система буенча тәрбияләмәгәннәр диде Әминә апа. Ул безнең совет заманы, совет чоры, безне әти-әниләрдән тыш бит әле, Аллага шөкер, мәктәптә, җәмгыятьтә, Октябрятлар, пионерлар, комсомолда булдык. Бөтен оешмалар тәрбияләде. Бөтен оешмалар тәрбияләде. Менә шул тәрбия белән әле булса атлыйбыз әле без. Әле булса шул тәрбияне без кулланабыз, күпләребез. Күп менә карагыз, бүгенге көндә җитәкчелек органнарда булсын, индер алдынгы рольләрдә булсын, алар күпләр шул мәктәпне үткән кешеләр. Шуңа да мин дә әллә беребез дә күктән төшмәгән, без кара икмәк ашап үскәнбез дигән кебек, Аңгамат Набаев, Әминә апа, бездә инде шул гади авыл балалары. Шулай да иң кызыгы шул, мине әти-әним каяндыр Казакъстаннан алып кайтканнар. Мин шуңа әле булса аптырыйм. Ни өчен миңа Ходай Тәгалә мине менә шушы Казакъстан далаларында туырга насип итте микән дип мин әле булса уйланып куям. Шул сорауга җавап эзләп мин 40 елдан соң барып таптым шул туган җиремне. Ул Казакъстан далалары, чынлап та, Целиноград өлкәсе, Балхаш хәзер инде Старосундуктинский район дип атала ул. Мәдәният дигән совхозда туган мин. Мәдәният. Казакчада шулай дип атала ул. Казакчада, башкортчада, татарчада мәдәният, ул инде культура. Менә шунда шул җиргә баргач, шундый матур итеп каршы алды ул урын мине. Мин туган үземнең кайда туган больницаның урынын күрсәттеләр, ул больница хәзер юк инде. Мәктәпне күрсәттеләр, кайда минем әнием укытып йөргән. Күрсәттеләр теге
гаражларны кайда минем әтием бензовозда йөргән, шул юлларны аша үттем. Һәм бик менә әле булса шундый тәэсиратлар белән бая сорадың бит Зөһрә нинди мизгелләр. Менә бу да бер якты мизгел булып калды. Анда концерт куймадыңмы? Юк, мин анда менә бардым да кирдем. Гафу итегез дидем. Мин менә Башкортстаннан килдем. Мин Галимов Айдар дигән кеше. Мине Гаnim алай кайчандыр әти-әнием шушында яшәгәннәр һәм мин дөньяга шушында килгәнмен дип әйттем. Мине бик җылы каршы алдылар. Алар минем кем икәнен дә белмиләр. Соңнан инде ничек туры килде. Менә шундый мизгелләр. Һәм шуннан бит инде кайтканбыз. 1 яшь толдыр-толмас бар үземнең кире туган авылга кайтканбыз. Шуңа да мин үземнең туган җиремне, туган беренче адымнар атлаган, беренче сөйләшә башлаган, беренче мәктәпкә барган, җырлый башлаган җиремне, туган җирем әлбәттә шушы Кәркәле авылы дип әйтәм. Тәрбияләү тагын бер генә әйтеп куям, бер фикер. Тәрбияләделәр ирейтеп түгел, эшләтеп кирәк икән. Талапчан булып, тик бер кайчанда теге тиргәп сугып түгел, менә анысын да беләм. Ничектер ниндидер ысулларын тапканнардыр инде. Ниндидер менә шундый дөрес тәрбия алдык шикелле дип әйтә алам бүген көндә. Рәхмәт соравыгыз өчен, мен апа һәм баягы шигырь өчен теге, ой, минем турда шундый шигырь яздылар дип түгел, чын күңелдән әйтергән фикерегез өчен шигырь аша. Рәхмәт сезгә. Менә Айдар, әти-әниең турында бик күп җылы сүзләр әйттең. 2 сәгатькә генә авылга кайтып киләм дисең, әти-әниеңә ярдәм итәргә өлгерәсеңме? Авылга кайтып нидер эшләгәнең бармы? Дөресен. Менә кешегә әйтсәң, кеше бик ышанып бетмәс микән? Әни ышанмаска. Менә мин яшь кайтасызмы дигән сорауга да әйтәм. Мәсәлән, һәрбер мөмкинчелекне ничектер файдаланырга тырышам инде. 10 май көнне мин Стәрлетамак шәһәрендә булдым. Анда теге 9 майга багышланган футбол соревнованиялары, ярышлар иде. Шунда чыгыш ясарга туры килде, футболда да катнашырга туры килде. Стәрлетамак безгә якын. Мин аннан кайтып киттем инде нигә? Бөтен неләрдән соң. Чыгышлардан соң авылыма кайтып киттем. Шунда гынып икенче көнне туры килде, миндә бәрәңге чәчәргә туры килде. Бәрәңге утыртып килдең. Күршеләр дә аптырадылар хәтта. Ничә ел бәрәңге чәчүгә эләккән юк. Быел эләктем шунсына да. Болай файда китермичә яшәмәдек, Аллаһка шөкер. Һәр вакыт ничектер күңел үзе тартып торды, күңел үзе нәрсәдә булса, юк, үземнең йортка, үземнең өйгә генә түгел, инде ансы табигый хәл. Гомумән авылдашларга, райондашларга ниндидер һәр вакыт теләк булды һәм булачак, киләчәктә дә Алла берсе. Программабызны дәвам итик, дуслар. Менә безгә әле радио тыңлаучыбыз шылтыраткан иде. Радио тыңлаучыларыбыздан сораулар кабул итик. Алло. Тыңлаучыбыз телефонны куйган шикелле. Безгә шылтыраталар. Әйе. Хәерле көн. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Айдарга афарин рәхмәт менән ничә ел бергә эшлисез. Бер-берегез турында үзем беләсең инде, хәнияләр салаватларда бер нинсез дустан эшлисез. Афарин рәхмәт, шулай дәвам итегез, гомер бирсен. Рәхмәт сезгә. Анда менә кечкенә сорауым бар, синең кем әйтмешли җырлап торган интернетта, инде сахиба дип сайт икән, җырлап торган, афарин ачу белән җырлап китә. Ләкин менә бу кеше чакына шунда татарча язылу булып кыстырыгысың, татарча язуда булсын. Анда иң мөһиме тыңлап торган, шунда үзенең җырлаган репертуарындагы җырларның текстын куя албагыр. Менә күп кенә беләм, телебезне бик мөкәммәл белмәгәннәр синең иҗатыңны яраталар. Шул җырласылар килә үзеңә, аңладың инде. Аңладым. Мөмкин булса шуларның текстларын куя башлады үзенең бөтен репертуарында. Рәхмәт, исән бул. Гафу итегез, инде сезнең белән танышып та өлгермәдек. Гайфулла абый булды. Даими тыңлаучыбыз. Ой, Гайфулла абый, бик алга киткән шундый үзебезнең тыңлаучыларыбыз бар. Менә алар сайт белән дә кызыксыналар, барысы белән дә кызыксынып сайт үзе бер дөнья инде, дусларым. Сайтны без бик иртә ачтык, беренчеләрдән булып ачтык дип әйтсәк тә була. Кая вакыт үзебез яңлыша эзләнә атларга тырышабыз. Мондый тәнкыйть ишеткән бар инде, ни өчен русчарак күбрәк дип. Моны беләсезме? Телебезме кызган шакаршы, зур кызган шакаршы барыбер бик күп кенә сайтка бит төрле илләрдән дә керәләр, төрле регионнардан керәләр. Күп җирдә безнең милләттәшләребез, татар башкорт халкы күбрәк хәтта менә яшь кына чит регионнардан, бигрәк тә әле ул Россиянең кайбер регионнарыннан күбрәк русчарак керәләр. Һәм русча сораулар бирәләр, русча җавап бирергә туры килә. Текстларга килгәндә бик кызыклы. Кайбер текстларның теге фонотека дигән җирендә ул альбомнар булган
теге альбомнардагы җырларның сүзләре анда бар инде дөресен әйткәндә. Анда бәлки керә белергә кирәк микән, ничек микән? Мин үз кай вакыт үзем дә бик аңлашып, менә Гайфулла абый миннән яхшырак кызыксыныбрак караган шикелле. Җырлар дигәндән Айдар, син инде шушы ничә еллар эчендә күпме җырларга җаныргансың? Аларның төгәл саны бар микән? Иң яраткан җыры кайсы икән? Иң дип әйтә алмыйм, чөнки дөрес булмас. Бер җырны аерып әйтсәм, икенче җыр үпкәләр кебек. Барыбер инде бар күңелгә якынраклары, әз генә яраграклары да бардыр, әз генә очраклыраклары да бардыр. Теге җырлаганнан тулганнар да бардыр. Халык арасында яшына инде иштинлек җырлар дип әйткән әйтүчеләр бар. Андыйлар да булмады түгел инде дусларым. Ансында мактанып утыра алмыйм, миндә бары тик бөтенесе дә бик шәп һәм хитлар гына дип утыра алмыйм. Шунсы ул хитлар барлыкка килгән ашулар арасыннан да инде ул теге җырлап барамыйча җырны аңлап булмый бит. Аны беренче карауда гына, менә бу хит дип әйтеп булмый. Әйткән буласың ул, соңыннан аны халык үзе бәясен бирә. Үзе язмышын хәл итә ул җырларның. Шуңа да түгел генә санын да әйтеп һәмам әйтеп бетереп булмый. Чөнки кайбер җырлар кермичә калган, кайбер җырлар язылмыйча калган, кайбер җырлар телевидениедә язылган, альбомнарда чыкмаган. Кайберләрен гармошка белән җырлаганмын, баян белән алар язылмыйча калган. Кайберләре ансамбль белән дә онытылып калган. Шуңа күрә түгел генәсе юктыр, әмма теге санаганнары ул инде барысы да түгел кызганча каршы дип әйтәм. Бер яктан, икенче яктан, димәк, моны җырланган 400 җыр дип әйтсәк, ул 400 генә дә түгел икән, мин үзем беләм инде. Иң яратканнар дигәннән бик мәгънәле җырлар бар. Менә күптән түгел, менә Разил Абыйгалиевның кичәсе булып үтте 12 май көнне. Татарстан халык шагыйре Уфа сәхнәсендә, опера балет театры сәхнәсендә бик матур итеп, бик зурлап үтте кичә. Шунда 15 ел җырла, 16 ел җырламаган ике җырны мин шунда җырладым. Чулпан Зинатуллина язган көйләр алар. Берсе инде кайтам әле туган якка, икенчесе елгалар сайкан чагында. 16 ел элек мин аларны ул хәтлек аңлап, ничектер иченә кирип китеп, ничектер йөрәк аша үткәреп җырлый да белмәгәнмен ахырсы. 16 елдан соң яңадан җырлаган идем, шунда Разил абыга сәхнәдә әйттем, мин бит әйтәм, бу җырларны һәр бөтенләй башкача башкарам. Бөтенләй башкача караш. Һәм инде күп нәрсәне кичереп, аңлап инде җырлыйсың. Еллар үзләре өйрәтә. Тагын бер яраткан җырларның берсе бар, ул да булса Төнге сәяхәт. Бик яратам Зөлфәт Хакимның үзенең башкаруын шушы җырны. Һәм үзем һәр вакыт аңа кушылып 20 елдан артык җырлыйм инде. Ике яктан кычкыралар мине, яңгыратып ярлар арасын. Сал чайкала йөзә бата халка, ләкин килми ярга барасым дигән сүзләр бар анда. Мин менә шул сал чайкала дигәндә шушы салда басып торган кебек хис итәм үземне сәхнәдә. Менә сәхнә үзе бер сал һәм ул менә шушы сал белән йөзәбез. Катерлар белән, яхталар белән түгел, сал белән. Чөнки җыр сәнгате барыбер ул ана шул салда барган кебек. Ул чайкалып та китергә мөмкин, ул читкә дә борылып китергә мөмкин, ул салдан тайып төшеп китергә дә мөмкин. Әлбәттә. Менә шундый тулы җавап бирде Айдар. Һәм инде без алга таба әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, исегезгә төшереп үтик. Төребездә кунак бар программасында бүген кунакта Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Айдар Галимов. Айдарга сорауларыгыз булса, безгә тапшыру дәвамында шылтырата аласыз. 54 89 21 телефон номерыбыз. Әлегә рекламага бүленеп алыйк. Исең китәр. Аны бер кайчан да онытмыйлар. Менә хәзер дә реклама Күңел радиосында. Джонни Оу Yes. Мужские костюмы, рубашки, аксессуары, верхняя одежда и нижнее белье. Молодоженам скидки 10%. Омега. 2 этаж. Акция действует с 20 мая по 31 декабря 2013 года. Подробности у продавцов-консультантов. Свадьба с центром красоты и туризма Ларкон. Сделай роскошную прическу, ногти, макияж, купи путевку за границу и отправляйся до аэропорта на шикарном лимузине Хаммере. Мечты сбываются. Ларкон 366 052. Мечтаете о стройной фигуре или мускулистом теле? Занятия с нашими профессионалами на уникальных тренажерах Хейвус помогут исполниться вашей мечте. Спешите, клубные карты от 700 рублей. Фитнес-клуб Хейвус Плюс 301, вход со стороны картинной галереи. Акция действует до 31 мая. Харьков кышчылык хуҗалыгында 15-30 көнлек башкорт үрдәкләре сатыла. Телефон 8-917 284 75 49. Күңел радиосын тотучы приемниклар тагын сатуда. Җәйгә, бакча сезонына бүгеннән үк әзерләник. Кичә бардым, сайладым, икене сатып алдым. Бакча күршесенә дә бүләк ясадым. Адресы 502 Б. УВД каршындагы электр кибете. Шулай ук биредә башка көнкүреш техникасы кулай бәядән.
Реклама бүлеге телефоны 56-15-09. Төребездә кунак бар программасын дәвам итәбез. Һәм безгә шылтыраткан радио тыңлаучыбыз бар иде. Әгәр трубканы куймаган булса, алло, исәнмесез? Алло. Менә бу тыңлаучыбыз бая да шылтыраткан иде. Нишләптер көтеп торыгыз, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Безгә шылтыратасыз икән, бераз гына көтеп торыгыз сорауларыгыз булса. Әйе. Алло. Алло, тыңлыйбыз сезне. Ярый, әлегә шул бер радио тыңлаучыбыз шылтырата шикелле. Әйе, шылтырата, тырыша, ләкин кызганычка каршы әлегә өлгермибезме? Алло? Инжелден Рамиля едім. Рамиля. Гитарда ойнайсыз ма? Қойда қызметтегі десантта, анда клипта, мына ауыл малайы деген жығында, десант формасында түшкен. Рамиля, тағын сұрауларың, оңлашылды. Альберто гитарда ойнайды, десантта қызметті, Белоруссияда қызмет еткені, рак білән 40 yaşında өлді. Рамиля, сұрауларың бітті ме? Бітті. Ярый. Ойдарның инде гитарада ойнаган күп радио тыңлаучыларыбыз беләдер. Шулай да менә Рамиля белмәгән. Беренчедән кешенең сорауы бар икән, җавап бирә. Рамиля, гитарада дөресен әйткәндә күбрәк Уфа автотранспорт техникумында укыганда уйнадым. Шуннан армиядә инде. Армиядә гитаранда гармон күтәреп йөрү булмады. Шуннан инде кайткач, барыбер армиядан кайткач ул гитарада дөресен әйткәндә соңгы вакытта бик теген ныклап кайбер җырларны беләм, ныклап менә дөресен әйткәндә баянны да дирәк читкәрәк куярга туры килде. Мин соңгы вакытта бик ни итеп тә куям әле, бик кайгырып та куям. Инде баянны да читкә куйганмын да, аны да кайбер җырларны инде оныта башлаганмын бит. Әллә табыннарга чакырмыйлармы Айдар баянда уйнарга? Менә табыннарга дөресен әйткәндә бик менә шул табыннарда уйнасаң гына инде соңгы вакытта. Күбрәк анда да ни өчендер күбрәк соңгы вакытта теләсең табыннарда баяннарга уйнау да калмадымы соң инде ул. Хәзер бит табыннарда теге элеккечә түгел. Я берәр тамада чакыралар, музыкантлар чакыралар, анда синең дә уйнап торуң кирәкми. Менә монысы кызганыч. Шуннан теге әгәр дә үзем десантчы булмасам, теге десант формасын киеп йөрмәс идем мин уялыр идем, килешмәс иде. Ул чынлап минем үземнең кием. Мин аны теге тир түгеп 2 ел буена 2 ел хезмәт белән яулап алган кием дип әйтәсем килә. Һәм чыннан да Белоруссиядә дигәч әле уйлап куйдым, Париж яклар микән инде. Мин үзем Литвада хезмәт иттем, Литвада Каунасская дивизия, менә кем десантчылар иштәләр икән, алар аңларлар минем кайда хезмәт иткәнне. Гомумән Прибалтикада, Литвада гына 2 дивизия иде, берсе учебный дивизия, ул инде журналистская дивизиядәйләрен, һәм афганская дивизия дип аталатыр ул. Һәм Литвада инде Каунасская дивизия. Менә мин Парижда да булган булды, Гайжунайда да булган булды, һәм Литваның бөтен шәһәрләрен, бөтен полкларын үтеп чыктым дип әйтәсем килә. Бу 86-88 еллар иде. Шулай гитара белән теге армия формасы һәм хезмәт иткән еллар барысы да шул бер тарих инде бу. Шуңа күрә Рамиля, рәхмәт шушы соравың өчен. Монсы да бер мизгел инде. Бер ниндер мизгелләр бик әле үзем сөйләп утырам, әле күз алдына килә менә барысы да дөресен әйткәндә. Рәхмәт. Әйе, менә шушы уен кораллары дигәндә, Айдар бер мизгел дигән программада иң башта күзгә ташланганы ул тере музыкага кушылып җырлавың, бу инде төрле уен коралларына кушылып җырлавың, бу инде ниндидер заман шаукымына иярүме, әллә кемнәрдәндер айрылып торума? Кызган чакырышы заман шаукымына иярергә ул, әгәр дә заман шаукымы шундый булса. Кызган чакырышы бик теге иярүчеләр дә күп күрмибез әле. Бу теге кемнедер ияртәсе дә килгән иде дә. Менә без инде бер 4 елдан артык шушы җанлы оркестр белән эшлибез. Дөресен әйтергә кирәк, бу уңайлы ниндер вариант түгел. Уңайлырак аранжировка белән, уңайлырак компьютерлар белән эшләргә. Шуңа да әле яшьләрдә бик аның икенче ягы бар. Бу кыйммәтлерәк шундый юнәлеш. Монда инде музыкантлар да күбрәк булырга тиеш. Безнең һәрбер теге сумны тинне чутлый торган заманда, әлбәттә бу ниндидер күпләр моны бик аңлап бетмәделәр инде, бу акылсызлык дип әйткән кешеләр дә бардыр. Шулай да теге бер тамашачы әйтмәшә, зато это честно дип әйтәбез дә. Дөресен әйткәндә кеше бит үзе эшләгән эштән ниндидер канәгатьләнү алырга тиеш. Канәгатьләнү хисе. Мин мәсәлән һәрбер концерттан канәгатьләнү хисе алам. Бәлки куягат аның теге матди яктан бик файдасы булмыйдыр. Ул хәтле инде әйтик, ул бит шул ук музыкантларны 2 тапкыр әзәйтеп, мөмкин булыр иде элеккечә дә эшләргә.
Аларны бит әле хезмәт хаклары түләп торырга кирәк күпме коллективка. Коллектив зурайган сайын бит чыгымнар да арта инде. Менә минем ул чыгымнар 2 тапкыр диярлек артты. Бит билет хакларын 2 тапкыр, 3 тапкыр, 10 тапкыр арттырып булмый. Хәер, аны да инде бездә тәнкыйтьлиләр менә. Ул чаллыда да мин ишеткән чакларым булды, бик кыйммәт дип тегеләй дип булай дип. Шуларым дөресен әйткәндә кыйммәт түгел инде, ул кыйммәт түгел. Һәм без үзебезнең эшебезне тулысынча һәм үзебезнең билет хакын аклыйбыз дип куркмыйча әйтә алам. Көчен дә салабыз, аппаратурасында, постановкаларында, музыкантларында. Бу тере концерт, бу җанлы концерт. Шуңа да бик җиңел түгел. Менә авырып торган чаклар була. Менә бүген мәсәлән юлдан бераз салгын тидердем дөресен әйткәндә. Ну барыбер дә ул җанлы концерт булгач, анда теге ниндидер фонограмма куеп булмый инде. Анда нинди бар менә шулай эшләргә туры килә һәм эшләячәк без ала берсә. Бөтен көчен салып, менә ничә концерт булды. Чаллыда шул концертларны кире шушы мизгелне тагын кабатлыйсы килде. Чынлап та шул вакытта әйткәнем бит 20 майда әйләнеп кайтырмын дип. Ну ансында әйтергә кирәк инде. Бүген концерт вакыты түгел. Май айы иң концерт куймый торган вакыт. Шулай да без вакыт бирдек. Шушы вакыт башка вакыт юк иде. Дөресен әйткәндә мин планнар шундыйрак. Бүген Чаллы, иртәгә Әлмәт. Беренче көннән, менә мин беренче булып әле эфирда менә әйтәм, мин 2 көннән инде Америка Кушма Штатларына китәчәкмен. Анда Вашингтон шәһәренә чакырдылар, Сабантуйга чакырдылар. Аннан инде Алла берсә бер атнадан соң Лондонда булар кирәк. Анда да Сабантуй. Менә шундай ярак юлларга чыгу алдында торабыз. Шушы юлга чыгар алдыннан менә шушы концертлар нидер эмоциялар берип, нидер энергетика, нидер сәламәтлек берип, шундай җибәрсен иде шушы ярак юлларга ала берсә, һәм шушы чаллыларның, әлмәтләрнең сәламнарын иң беренчеләрдән булып алып барып җиткергә булсын үзебезнең милләттәшләребезгә ала берсә. Менә без инде бер үзенчәлекле ягын әйтеп үттек. Бу бер мизгел программасының үзеңә менә ничек тоела Айдар? Бу бер мизгел программасы башка программаларыннан кайсы яклары белән аерыла? Без инде һәрбер программаны ничектер аерылуын аерылып торырга тиеш. Һәрберсе бит башка программа инде. Ул ничектер аерылырга тиеш. Каягыттагы 2 җырны алыштырып кына яңа программа белән килдем дип алдаша алмыйм мин. Ул дөрес дә түгел. Бәлки кемдер шулай да эшлидер. Ансы инде ул кешенең башка кешеләрнең, ну, әйтәсем килә, башкаларның проблемасы дип әйтсәм бигрәк теге. Намусында дип әйтик инде, бигрәк теге деловойланып сөйләп утырган күп булмасын. Ну, мин үземнең эшем өчен үзем җавап бирәм бит. Үзем программа өчен үзем җавап бирәм. Шуңа күрә дә яңа программа яңача булырга тиеш. Җанлы оркестр үткән программада да шулай булган иде инде. Әлбәттә биюләр, постановкасы, әлбәттә темасы, әлбәттә җырлар, тулысынча җырлар алышында бит инде. Шуннан барыбер яңадан шул экранга әйләнеп кайттым, чөнки экран булганда бар тулырак кебек каяга тулыландырырга була җырны, постановкаларны. Шуннан инде нидер мәгънә саласы килде үземнән ничектер йөрәктән чыгып. Бер мизгел, чынлап бер мизгел дигән төшенчә зур төшенчә ул теге. Бер мизгел бер үтте дә китте дип түгел теге. Не думая о секундах свысока, наступит время, сам поймешь, наверное, дип тыңлап үстек бит 17 мгновений небесный да. Менә чынлап шул вакытлар җитте каягыт бер мизгел кешенең гомерен бөтенләй үзгәртергә мөмкин, кешенең карашын бу тормышка үзгәртергә мөмкин. Шуңа да бик югарыдан карарга ярамый. Һәрбер секундның кадерен белергә кирәк. Һәрбер очрашуның, һәрбер концертның, һәрбер аралашуның, һәрбер менә моментның һәм һәрбер кешенең ничектер мөнәсәбәтен һәм гомумән вакыт дип карарга ярамый бер нәрсәгә бу тормышта. Безгә шылтыратучы тыңлаучыбыз бар иде, әгәр көтеп торган булса. Алло, исәнмесез? Алло, исәнмесез? Кем буласыз? Исәнмесез, Зөһрә, исәнмесез, Айдар. Гүзәл булам, исән сау килеп җиттегезме? Гүзәл. Түзәрлек инде гүзәл, исән сау. Бер-ике ел шигырым бар, шуны укып китим әлбәттә сезгә. Айдар килә дип күңелгә, кичә хәбәр иттеләр. Хәлең ничек дип, аңа сорау тезеп киттеләр. Исәнме, якташым дип, мин дә сәламлим әле. Концертың шәп була дип, алдан ук әйтим әле. Кызыл розаларда булар, Урал Гөлнаралардан, Шигән кызлары да килер, Сифана Гаевадан. Айдарның җырларын, моңнарын сөйләп торасы да юк, шигырьләргә генә сыймай, китап язарга кирәк, концерт карарга кирәк. Җырлау, Айдар, җырлат, Айдар. Җырларыңны яратам, бөтен булган моңнарымны сезнең җырда таратам. Бер-ике соравым да бар иде. Якташым, сез кайсы яктан үзегез? Якташ дип. Илештән. Илеш монда инде ул якынрак шикелле инде ул. Илеш Чаллыга, Уфага. Үзем турында үзем дигән китап язарга кушсалар, Айдар ничегрәк башлар иде микән беренче соравым.
Аннан соң тагын икенче сорау менә бит инде пародиялар ясыйлар инде бик каты. Данир Сабиров иң килештергәне дип уйлыйм инде менә сезнеке. Иң килештереп ясаган менә бер көн генә җомга кичендә карап утырдым. Караган булсагыз әгәр Айдар Галимовка пародия ясадылар. Шоклар катып карап тордым инде нәрсә кыланалар микән булар дип. Менә Сабыгызда әйткәнчә, сезнең караш ничек ул пародияга? Аннан икенче сорау инде менә бүген хәерле иртәлегенә А хәрефләренә, Г хәрефләре фамилиялар ничек башланганга инде әйттеләр. Менә А хәрефе көч, хакимиятлек, Г хәрефе серлелек дигән бу сезгә хас сыйфатларны сорыйсы килгән иде. Сау булыгыз. Гүзәл саулашабыз. Ой, гүзәл, беренчедән рәхмәт шигырыгыз өчен. Җырларны шулай белеп, концерт турында шундый фикергез өчен. Шуннан сораулар өчен бик шундый сораулар, бу сораулар буенча аерым бер тапшырышлар булды. Ну, шулай да рәхмәт, азактан башлыйм. Ул хакимлек итү һәм вәсерлек бик кызыклы. Миңа калса иҗат кеше шундыйрак булырга тиеш дип уйлыйм әлеге заманда. Шуңа күрә мин килешәм монысы белән. Бик тыйнак булмаса да әйтеп куям инде. Ошады бу миңа бу фикерләр. Булай итеп аңлатулар. Шуннан үзем турда үзем гүзәл зур рәхмәт. Әгәр дә китап язырга җыенсам, андый уй бар. Әле иртәрәк дип уйлыйм. Әле китапка язасы күп нәрсәләрне үтә бетмәгәнбездер. Әле шул юлларны үтәргә кирәктер. Иртәрәктер миңа калса китап язырга. Ул бит китап язу ниндер нәтиҗә ясау килеп чыга. Бәлки үткән юлга бүгеннән дә ниндер нәтиҗә ясарга мөмкин булыр иде. Шулай да әле шул китапка кертәсе көннәр, айлар әле үтелмәгән кебек миңа калса юллар, җырлар, сәхнәләр, алар алда торсын да, шуларның барысын да җыйнап язырга тырышабыз. Исемен сез инде әйтеп тә куйдыгыз. Бик матур исем. Үзем турында үзем. Ой. Мирак, үзем турында үзем дип башласам, нәрсәдән башлар идем микән? Ну, әйтер идем инде, менә шулай, шул җирдә шул мәдәният дигән совхозда туганмын дип шуннан башлар идем. Чөнки әйтәм бит, әле булса Ходай Тәгалә, менә Ходай Тәгаләнең эше. Минем әдибеле әнине моннан алып, меңәр чакрым әллә кайларга җибәреп эшкә. Шунда мәдәният дигән совхозда мине табырга туры килгән. Моңа ничек Худайга ышанмыйсың? Менә шуннан башлар идем ахырсы. Пародия Данир Сабиров. Үзеңнең караганың бармы Айдар? Үзем Данир чакырды Уфада концертына. Без бу җегет белән без дусларбыз. Мин бик сокланып карап торам әле. Ул яшьләр арасында команда өлкәнрәк буын дип әйтик инде бар. Мин хәзер аңа карата өлкән булып чыгам бит инде. Бик шундый карашаның бик шундый дип хөрмәт белән карый белә ул. Ансы бер шуннан пародия бит. Аның исеме дә пародия. Кайбер кеше бик җитди карый да, нишләп син мине шулай әйтәсең, мин шундыймын ди. Ну ул аңлашыла инде. Ул мин карап торсам, мин дә үземә карап җылап җибәргән мөмкин. Я чыгып качарга мөмкин, мин шундый микән дип. Ну ул бит аның сүзе бар, пародия дигән. Шуңа күрә әгәр дә пародияны яхшы итеп эшли беләләр икән, эшләсеннәр. Ул үзе бер жанр, ул бик кызыклы, халыкка бик ошый ул. Халыкка ошый икән, димәк ул халыкка кирәк. Шуңа күрә Данирга мин бары тик уңышлар телим. Киләчәктә яңа пародиялар эшләсен ул миңа. Менә шул теләктә. Ул һәрвакыт әйтә, Айдар абый ничек карыйсыз, мин шуңа шулай эшлим дип әйтә ул. Менә шул ягында әйтәсем килә. Әле кайбер кешеләр бит әле заказда биреп пародия эшләтәләр, чөнки ул популярлыкны арттыра диләр. Ансы да мин белән Мәскәүдә, мәсәлән, күпләр акча түләп эшләтәләр үзләренә пародия. Безгә әле андыйга барып җитәргә язмады, Аллаһ җитәргә язмасын. Шулай да менә шунысын да әйтеп китәргә кирәк. Мин шунысын да беләм, Данир белән сөйләшеп аралашып торганнан, кайбер артистлар аңа үпкәләрен белдерәләр. Нишләп син миңа шулай дип эшлисең, нишләп булай дип эшлисең? Мин бик аңлап бетмим, мәсәлән. Миңа калса, киресенчә шатланырга кирәк тә, аңа рәхмәт әйтергә кирәк. Әлбәттә, син популяр булмасаң, сиңа бер кеше дә пародия ясамый. Мин дә шулай дип белим, популярлыкның бер күрсәткече инде ул. Хәерле иртәдә нәрсә дип әйтелде? Ансы менә шушы фамилиялар буенча син җавап бирдең инде. Безнең вакытыбыз бик тиз үтә, шуңа күрә безнең кызганычка каршы сорауларыбыз бик күп. Менә Айдар беләүчә син хәзер җырчы гына түгел, депутатта. Бу үзе аерым зур җаваплылык сорый торган вазифа. Барысына да өлгереп буламы? Бик җиңел түгел, чынлап әйтәм, дусларым. Менә сез әйтеп куйды, сирәгрәк киләсең диючеләр бар, сирәгрәк концертлар. 2 ел ярым мин дә хәзернән депутат булып сайланганга, ансы да язмыштыр инде. Мин бит бер дә уйламадым, менә шушы юлдан китермен дип. Менә бу монсы да Ходай Тәгалә үзе җибәрдеме шундый үз ниндер җаваплылык, мен ул ниндер сынау, мен ул чынлап та бик башта ничектер кеше бит читтән карый, былай гына карый, өстән генә, депутатлар инде алар, алар утыралар инде, алар тавыш бирәләр инде, тик кенә утырган телевизордан.
аны үзең шул юлга басмыйча, үзең шуны үтмичә аны аңлап булмый инде. Менә мин әле аны аңлый башладым әле 2 елдан артык инде. Күп нәрсәне әле аңлый башлап кына, күп нәрсәләрне, күп алымнарны, күп юлларны, күп мөмкинчелекләрне ничектер менә шул халык мәнфәгатен кайгыртып шушы юнәлештә ниндидер мөмкинчелек бирәдер Ходай Тәгалә, вакыт җиткәндер, сиңа да халык сине гел күтәрде, халык сине гел мактады, халык сиңа гел ничектер яратты. Синең дә менә һәр вакытың җитте халыкка, шушы бурычларны шуның өчен кире кайтарга вакыт җитте дип әйтәдер дип уйлыйм. Мин шулай кабул итәм. Нинди эшләр башкарылды әле менә? Ой, Зәһра, аларын санап китә башласаң барыбер килешеп тә бетмәс. Теге әйтә алмыйм, ой, шундый зур эшләр эшләп өлгердем дип. Эшләмәдем дип әйтә алмыйм. Аллаһка шөкер, ниндидер из калдыра алдык. Мин аларны һәр санап утырсам, менә шуны эшләдем, моны эшләдем, бу инде һәр производственное совещание айланган күп булачак һәм аны булай халык белән аралашу еш буламы? Беренче чиратта халыкка якынайдым дип әйтә алам. Чөнки менә шу үземнең сайлаучылар белән араны үзмәдем. Һәр вакыт элемтәдә булдык һәм булам. Менә 3нче көн генә әле булып кайттым Нуриман якларында, Нуриман районында. Ул бит гаять зур территория. Карайыл районы, Нуриман районы, Иглин районы, төрле милләт вәкилләре, төрле сораулар, төрле проблемалар, төрле мәсьәләләр. Аллаһка шөкер, әлегә тиклем ничектер алып барып булды, иҗатны да шу юлны да. Барган сайын җиңелрәк түгел, дөресен әйткәндә. Шулай да әле көч бар дип саныйм. Бер нәрсәне аңладым, депутат булу, дусларым, депутат дигән сүз, ул аңлаган кеше һәм чынлап та чын мәгънәсендә шушы исемне күтәрергә тырышып, халык өчен хезмәт итәм дигән кешегә депутат дигән сүз ул зур җаваплылык. Менә шуны аңладым мин. Гаять зур җаваплылык. Шуны акларга Ходай Тәгалә көч бирсен. Вакыт 14:56 минут. Безнең инде әңгәмәбез ахырында да якынлашып килә. Менә шуны сорауларны бик тиз генә бирәсе килә. Чуаллыдагы концертларында Айдар, син еш кына менә Чуаллы тамашачысы бик үзенчәлекле тамашачы инде ул дип әйтәсең. Бу чынлап та шулаймы, әллә инде һәр шәһәрдә син шулай дисеңме? Дөресен әйткәндә, һәр шәһәрдә үзенчәлекле була инде. Ул әлбәттә тамашачылар була. Чаллы тамашачысы ни белән Чаллы барыбер Чаллы инде улай. Менә Уфа өлкәләреннән Чаллы сереннәренә сәлам дип әйтәсем килә дә, мин Чаллы сереннәр дигән җыр бар. Чаллы менә ул күпер кебек бит инде. Ул Казан белән Уфаны таштырып торган шәһәр. Ул географик урыны буенча гына түгел, ничектер менталитет дәрәҗәсендә дә, ничектер менә яшәгән халкы белән дә, монда Татарстаннар да күп, монда Башкортстаннар да күп, талантлы кешеләр күп, бик күп иҗат кешеләр шушы шәһәрдән үзләренең юлларын башладылар. Ул бит күп нәрсә турында сөйли. Димәк, аны бит кемдер күтәреп чыккан. Ул бит әлбәттә шушы халык, шушы гади халык, шушы күп авырлыкны, күп сынауларны, күп бурылышларны бирелмичә, шушы бурылышларны, шушы авырлыкларны җиңеп, һаман да җырга, моңга тартылган Чаллы халкы бит ул. Чаллы тамашачылар. Шуңа мин сокланып та әйтәм бу сүзләрне. Һәм ул бит алкышлардан да күренә, кабул ителүләрдән да күренә, концертларга актив йөрүдән да күренә. Мин аңлыйм инде, бүген әлбәттә теге залда ачыктан ачык әйтергә кирәк. 20 май көнне ниндидер аншлаглар көтмим мин. Кем килә, шул килә. Мин уйлыйм, бүген иң кадерле, иң якын, иң чынлап та безне күрергә, тагын да күрергә килгән тамашачылар булыр. Азмы, күпме алар миңа барысы да кадерле. Шуңа да мин шунысын әйтәм, аның урыны да үзенчәлекле. Менә Сара Пасадыкова дигән исем бирүдә үзе бер зур дәрәҗә, зур вакыйга. Шунысы өчен дә рәхмәт. Шу концертлар залына Сара Пасадыкова исемендәге һәм ул үзенчәлекле андый концерт залын башка җирдә мин күргәнем юк. Шул ягы белән дә ул якын һәм һәр вакыт тартып тора үзен. Шуңа да без бүген монда. Әйтәм бит, 20 майда алмагачлар чәчәк атканда килербез әле дигән идек. Менә килдек дусларым. Сез килерсез монда инде, сезнең. Без килдек инде. Әле тыңлаучыларыбыз аптырап утырмасыннар, Айдар Галимов нишләп бу вакытта монда килеп утырган икән дип. Чөнки бүген Айдарның Сарасадыкова исемендәге концертлар залында концерты була, дуслар. Зур тамашасы, бер мизгел дип аталган өр-яңа программасы белән чыгыш ясаячак. Менә әлеге концертка рәхим итегез, инде билетлар бик аз калган. Бүген Айдар белән сез күзгә-күз әлеге зур залларда очраша аласыз. Айдарга сиңа инде без бары тик саулык, сәламәтлек һәм иҗади уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт дусларым. Рәхмәт чакыруыгызга. Киләсе очрашуларга кадәр.